Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен біз Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Хадиша Саид кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны күршеләре, дуслары Зәйтүнә апа, Расимә, Эльмира һәм Әлфия гаиләләре белән кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Күршебезнең тормыш юлы китап язарлык дияргә кирәк. Ул гади авыл баласы булып үсеп, башлап мәктәпне уңышлы килеш тәмамлый. Аннары Тамбов шәһәрендә медицина коллеятендә белем ала. Шушы шәһәрдә ук ул үзенең хезмәт юлын башлап җибәрә. Сайлаган һөнәре аңа туры килә дияргә кирәк. Ак халатлы фәрештә булып ул кешеләргә ярдәм кулы сузар өчен тугандыр мөгаен. Тормыш иптәше Наил абыйны очратып, алар матур гаилә коралар. Мәхәббәттә, татулыкта яшәп, алар 2 кызларын үстерделәр. Бәхетле гаилә Никулино станциясенә күчеп кайта. Кызганычка каршы, Наил абзыйның гомере кыска була. Яхшы ир, кадерле ата да булып яшәгән чакта ул вафат була. Күршебез Хадиша апа озак ялгыз яши. Хәзер инде 10 ел элек Хак Тәгалә аны ялгызлыктан арындырып, Айса абзыебыз белән никах укылды. Икесе дә алар бер-берсенә терәк һәм кирәк булып, бер-берсен кадерләп яшәп киләләр. Хадиша апа үз балаларын гына түгел, балаларыннан да артык оныкларын да үстерде дияргә кирәк. Бер көнлек оныкларны алып калып, балаларга эшләргә мөмкинлек биреп үстерде. Таң калырлык, сабырлык та, мәхәббәт тә анарда. Кызлары Самарада яшиләр. Мөмкинлекләре чыккан сайын әниләре янына да кайтып йөриләр. Кем соң ул күрше? Күрше ул якын дус та, кирәк чакта ярдәмгә ашыгучы беренче кеше дә, тоз, шырпысы бетә калса беренче итеп бирүче дә. Күрше ул ерак туганыңнан күпкә кадерлерәк кеше. Сез Хадиша апа шундыйларның берсе. Ачык күңелле, ярдәмчел, эш сөючән дустыбыз, күршебез. Бүген туган көнең каршылыйсың. Ихластан сиңа саулык телибез. Озын-озак еллар, шулай матур гына, тату гына, бер-беребезгә ярдәм итеп гомер итик. Бер зур ишле гаилә сыман яшибез бит. Күпләре бу заманда андый татулыкка көнләшеп тә куя торганнардыр. Бәхетең артканнан арта барсын. Бала-оныкларың гел шатландырып торсын иде. Барысыннан беренчерәк күрше килә бәйрәмгә. Күрәсеңме? Тордык менә изге теләк бәйләмгә. Киңәшләрең ярдәм итә башлаганда эшләрне. Очратулар сирәк була синдәй гүзәл кешеләрне. Шырпы белән тозын гына бирүче түгел күршеләр. Хак Тәгалә алдында да алар изге кешеләр. Онытмыйча шуны яшик, озын-озак гомер бакый. Бел кадерлем, бу дөньяда күрше хакы, Тәңре хакы. Хөрмәтле Хадиша Саидовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бала-оныкларыгызның хөрмәт, мәхәббәтен тоеп гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Uşağımda kurşun diye bulda türe kurşunda can jılısı bir sayıtmasını min bilem kurşı bilem gel dost bulup yaşayız biz ömür bakıy unutmuşa izgilme kurşı hakkı Tengri hakkı kurşı bilem gel dost bulup yaşayız biz Başqayma qayğı kise İң birinci kurşum bile Həsrətimni oң etişi Yuvatışım kurşum bula Kurşı bilən gel dost bula Yaşayız biz ömür bakıy Unutmuşa izgilme Kurşı hakkı Tengri hakkı Kurşı bilən gel dost bula Yaşayız biz ömür bakıy Unutmuşa izgilme Kurşı hakkı Tengri hakkı
Yurt-şiirime şatlık kese, iň birinçi kurşym kire. Uwanışlar belişinden, miňa da ol ölüşdile. Kurşy bilen gel dost bolup, ýaşaýbys biz ömür baky. Unutmuşa izgilikni, kurşy haky, Tengri haky. Birge bulayık ömür baky.